Яшь белгечләргә, студентларга һәм эш эзләгән һәркем өчен файдалы булган Бөтенроссия хезмәт ярминкәһе быел 27 июньдә үтәчәк. Һаумыгыз, эфирда интервью студияла Гөлсемә Иштанова. Актуаль һөнәрләр турында республика мәшгульлек үзәге директоры урынбасары Ләйсән Галләмова мәһиләшәбез. Һаумыгыз. Хәерле көн, саумсыз. Ләйсән Степановна, быел Бөтенроссия вакансиялар ярминкәһе 27 июньдә үтәчәк һәм Өфөлә, оннан республикала ул ничек оештырыла? Чынлапта бу акция бүтән Россия буенча 27 көнне шушы бүтән Россия хезмәт ярмаркасының федераль этабы үтәчәк бүтән төбәкләрдә, шулай ук Башкортстанда. Башкортстанда бу юлы «Профест работа России. Время возможностей» дигән исем, девиз астында үтәчәк. Иң зур площадка Уфада каралган, гомумән Башкортстан Республика буенча 62 майданчыкта чаралар уздырылачак. 62 майданчык бүтән Башкортстанда муниципалитетлары буенча килә. Һәрбер район үзәгендә, һәрбер шәһәрдә Уфа өчен инде һәм Уфа районы һәм Уфа шәһәренең районнары өчен 8 майданчыкның бер гомумән площадкасы булып, майданчыгы булып Конгресс-холл торачак. Монда деловая программага килгәндә сәгать 10-нан 4-кә тиклем төрле юнәлешләрдәге активностьлар булачак. Тулырак итеп деловой программа турында да әйтеп китәсе килә, чөнки монда төрле категориялар өчен чаралар каралган. Мәсәлән, беренче чиратта бу мәшгульлек өлкәсенә арналган трендларга арналган төрле панель дискуссиялар, түгәрәк өстәлләр булачак. Аерым әйтеп үтәсе килә инде эш бирүчеләр өчен оештырыла торган HR клуб форматындагы HR клуб утырышы, аның 3нче ел дәвамында председательствующий булып Башкортстан Республикасының гаилә һәм хезмәт министры Ленар Хакимовна Иванова үзе алып бара бу очрашуларны. Бу юлы очрашуда человеческий капитал, кеше капиталы турында сүз барачак. Нык мавыктыргыч, кызыклы майданчык булырга тиеш, эш бирүчеләрне көтеп калабыз шушы площадкада. Шулай ук Конгресс-холл бинасында инде бу көнне резюме төзүдән уңышлы итеп эшкә урнашу өчен әңгәмәне ничек үтәргә багышланган мастер-классларда көтеп калабыз. Шулай ук яшьләр, яшүсмерләр, студентлар өчен уздырыла торган төрле треклар булачак. Монда консультацияләр, уен формасында уздырылган чаралар. «Моя карьера с Единой Россией» дигән проект кысаларында хатын-кызлар клубы утырышы үтәчәк. Монда инде хатын-кызларның мәшгульлеге турында сүз барачак. Шулай ук һичшиксез, әлбәттә инде төп майданчык булып, зур эш бирүчеләрдән күргәзмә майданчыклары булачак. Монда республика күләменә килгәндә 650-гә якын эш бирүче теркәлгән. Алар 14 меңнән ашу вакансия тәкъдим итәчәк бу көнне. Уфа площадкасына килгәндә монда инде 125 эш бирүчене көтәбез. Аларның 6500-нан артык вакансияләре белән танышырга булачак. Бик кызыклы булырга тиеш димәк. Буны һәр яшьләр һәм үсмерләр турында телгә алып киттегез. Хәзер шундай һез әйткәнсә тренд, үсмерләр эшкә урнашырга ашыга, эшкә үзләре акча эшләргә тырыша. Буна ошо уларның теләкләрен хезмәткә һөю, тәрбияләү максатында ничек файдаланырга була? Уларга нинди эш урыннары тәкъдим ителә? Чынлапта тагын бер тренды итеп әйтер идем. Элек яшүсмерләр ниндидер кесе акча өчен дополнительный заработок дип эшкә урнашсалар. Хәзер күп рәвештә ниндидер мавыктыргыч, үзенә яңа һөнәр, навык алыр өчен урнашырга телиләр дип әйтергә була. Яңа профессиялар килеп чыга. Бу инде СММ өлкәсендә постлар, контент эшләү буенча, фотографиялар редакторлау буенча бит инде. Аларның яраткан шөгыле бер яктан караганда, аны акчага әйләндерергә мөмкин димәк. Блогерларга булышу, төрле компанияларның, предприятиеләрнең социаль челтәрләрдә продвигать итүдә инде катнашалар. Шулай ук геймифицированные вакансии диләр инде, төрле приложениялар, уен приложенияларын тестлауда катнашалар инде, катнаша алалар. Бу гомумән Россия буенча әйткән вакансиялар турында.
Мәшгульлек үзәкләренә килгәндә, безнең традицион рәвештә җәйге вакытта вакытлыча эшләү программасы тормышка ашырылып килә. Бу инде эш бирүчеләр белән килешү төзелеп, вакансияләр бүленә. Тәү чиратта бу инде безнең иң зур партнерлар әлбәттә мәктәпләр, районда булган төрле службалар. Хәзер мәктәпләрдә лә хезмәт лагере бар, шулай бит, ул шулай ук түләүле, килешү төзелә. Хезмәт лагерьлары белән дә килешү төзелә. Бу программа буенча эш хакыннан тыш шушы балалар инде мәшгульлек үзәкләреннән финанс ярдәм дә алырга мөмкин. Ул зарплата белән тиң түгел, размеры кимерәк, күпкә кимерәк, ләкин тоже приятный бонус дибез инде. 7000-гә якын бала республика буенча бу программа буенча быел урнаштырылды инде менә май-июнь айларында. Шулай ук әйтергә кирәк инде, бу программадан тыш основной трудоустройство белән дә эшкә урнашу буенча да эш алып барыла. Бу инде төрле кухня тирәсендә, столовый тирәсендә ярдәмчеләр, территорияны тазарту буенча эшләр, курьер, доставка эшләре. Гомумән әйткәндә, ниндидер югары белем, югары квалификация таләп итмәгән эш урыннарын тәкъдим итәләр. Ничек алданмаска үсмерләргә, чөнки бундай сораклар булганы бар? Үсмерләр алданмасын өчен без информацион кампания алып барабыз, зур гына итеп. Онда безнең специалистларыбыз, белгечләребез профориентация белән бергә шушы кечкенә киңәшләрне дә җиткерә балаларга. Һичшиксез без әйтәбез инде беренче урында устный договорга таянмаска, кагаз килешү төзергә һәм ул кагаз килешү 2 экземплярда булырга тиеш, икенче экземпляры баланың кулында булырга тиеш. Шушы килешүдә мутлак рәвештә эш көне, объем работы сәгатьләре, хезмәт хакы барсы да теркәләргә язылырга тиеш. Студентларга нинди эшләр тәкъдим итәһегез? Уларга студентларга шулай ук күп очракта бу инде үзләренең профессияләренә якын булган эшләрдә ярдәмче буларак урнашырга мөмкин. Трудовой договордан тыш вакытлыча ниндидер услугалар булдыру өчен гражданский правовой договор төзеп, шундый эшләргә килергә мөмкиннәр. Гомумән әйткәндә, әйтеп үтер идем, мәшгульлек үзәкләренә мөрәҗәгать итәргә, һәрбер мәшгульлек үзәгендә үзенең эш бирүчеләре, үзенең партнерлары бар, тулырак мәгълүматны, кызыграк мәгълүматны урында бирә алалар. Һәм дә инде өйдән чыкмыйча гына интернет челтәре аша безнең федераль порталга мөрәҗәгать итәргә була. Работа в России дип атала, trud7.ru адресы буенча мөрәҗәгать итәргә була. Монда инде үзеңә кирәк муниципаль районны, мәсәлән, график работы сайлап, фильтрлар төзеп, үзеңә охшаган кирәккән эш бирүчене табып, аның белән әңгәмәгә керергә мөмкин. Моңардан тыш шушы порталда резюме төзергә була, анда уңайлы конструктор сораулар буенча барасың, конструктор буенча төзисең, һәм дә инде шушы резюме модерация үткәннән соң эш бирүчеләр сине үзе табырга мөмкин һәм үзе эшкә чакырырга мөмкин. Шуңа шушы электрон ресурс белән дә кулланырга киңәш итәр идем. Һез бу киңәшләрдә балалар, үсмерләр һәм студентлар өчен түгел, гомумән бөтәһен дә әйткәндегез. Шулай. Бу киңәшләр белән барыһы файдалана ала. Шулай да буны яшь белгечләр түгел, гомумән ел дәвамында эш эшләгәннәргә ел дәвамында нинди ярдәм күрсәтәһегез? Ниндидер икенче һөнәргә уку мөмкинлегеме һәм башкаһы? Мәшгульлек законы буенча мәшгульлек үзәкләре 12 төрле мера поддержки дибез күрсәтә, ярдәм чарасы күрсәтә. Шуны әйтер идем инде,
мәшгульлек үзәкләре аша эш эзләргә кирәк, чөнки безнең специалистлар һәр кешегә, һәр категорияга карата аерым траекториялар буенча эшли. Мәсәлән, кеше белән сөйләшкәннән соң, әңгәмәләшкәннән соң, безнең берничә инструмент бар, мәсәлән, әйбет. Без бит инде кеше белән әңгәмәләшкән арада ул профилирование үткән чакта, аның сәләтле икәнен, нинди потребностьлары булганын күрәбез һәм үзебезнең инструментарийдан чыгып, аңа ниндидер аерым чаралар тәкъдим итәргә мөмкин без. Теге зур траекторияларны әйткәндә, ул үз эшен белән шөгыльләнүгә, мәсәлән, сәләте бардыр кешенең, әйбет, шушы юнәлеш буенча ике төрле акчалата, хәтта ярдәм күрсәтер, финанс ярдәм күрсәтергә дә мөмкин. Яисә ниндидер квалификациясы, компетенциясы җитми торадыр, бушлай уку механизмнары бар. Анда тагын категорияларга карап, 4-5 төрле механизм буенча уку тәкъдим итәргә була, мәсәлән. Шулай ук шул ук пенсия яшендәге уллар, гомер буе, мәсәлән, врач булып эшләгән кеше пенсияга чыкканнан соң, бу шун тормыштан чыгып әйтәм инде булган хәл, шулай профориентация артыннан килде пенсияга чыккач. Менә мин әле үземне яшь дип саныйм, нәрсә белән шөгыльләнергә үземә пока сайламадым, ярдәм итегез дип запрос белән килгән иде. Нимә кәңәш итегез уга? Анда өстемә уку алып, социаль ниләр буенча, СММ специалистлары буенча шундый укуга киттем. Табиб һәм икенче һөнәр. Икенче һөнәр. Шулай ук табиб, менә искә төште инде, табиб гомер буе массажист булып эшләгән бер ханым, гомер буе дип инде 45 яшеннән соң үзен творчествога, сәнгатькә багышларга уйлап, безнең мәшгульлек үзәгенә мөрәҗәгать итеп, үзенең эшен ачып, гончарный студия ачып җибәрде. Балалар укытырга, шундый матур савытлар, вазалар эшләүгә арнап. Әйтер идең, массажист шундый, специальность инде, кирәкле, востребованный, шуңа карамастан күңелемә нәрсәдер җитми дип, иҗат итмәй торган, димәк, шулай. Иҗатка бәйле эш сайлап алды. Бик кызыклы. Димәк, һезгә мөрәҗәгать итәргә мәшгульлек үзәкләрендә, ундагы тәкъдимнәр менән танышырга һәм иң мөһиме һезнең профориентолог дип аталамы, һезнең белгечләргә уларга һөйләшергә, кәңәшләшергә. Психологлар, профориентологлар, профконсультантлар дип бездә. Улар әйткәндәй буламы 27 июньдә улар сорашып һөйләшергә мөмкин? Алар белән аерым майданчык була, познай себя дип аталган майданчык. Анда экспресс рәвештә тестирование, профтестирование үтеп, ниндидер киңәшләр, рекомендацияләр алырга мөмкин булачак. Шулай ук шушы майданчыкта экспресс тестирование үткәннән соң инде күбрәк мәгълүмат аласың килсә, өстәмә тестированиегә язылу мөмкинлеге дә булачак. Бер һүз әйткәндә, 27 июньдә республика мәшгульлек үзәкләрендә көтеп калабыз эш эзләүчеләрне һәм үзләренең тормышның яңа битен асырга теләсәләр, шулай бит. Эш эзләүчеләрне һәм эшләрен алыштырырга уйлаучыларны, яисә эшне яңа эш кирәкмәсә, яңа хезмәт базарында яңа мөмкинлекләр, яңа контактлар, яңа танышулар табу өчен шушы площадкаларда көтеп калабыз. Рәхмәт әңгәмәгезгә, хөрмәтле тамашачылар. Республика мәшгульлек үзәге директоры урынбасары Ләйсән Галләмова белән актуаль һөнәрләр турында һөйләштек. Игътибарыгызга рәхмәт. Һау булыгыз.